Гүзәлсин елгасы буена урнашкан Айыш авылы килеп чыгышының да үз риваяты яши. Имеш, элекке заманда куе ешлыкка урнашкан авылга килгән юлчы урман әрәмәгә исе китеп, Айыш дип әйткән ди. Икенче бер риваят исә Айыш һәм Илеш исемле ике ир-ат белән бәйләп күрсәтә. Имеш, аларның берсе сөннең бер ягына, икенчесе капма каршы ягына чыгып төпләнгән. Тора-бара авылларның берсе Айыш, икенчесе Илеш дип атала башланган. Берсе Татарстан ягында торып калса, икенчесе Башкортстан авылы булып исәпләнә. Искиткеч бай табигатьле 30дан артык шишмә күлләре булган Айыш татар иҗат дөньясына Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Закиров һәм шагыйрь Мирхади Разовларны да биргән авыл.